Газиз милләттәшләр, килгән кунаклар, мин сезне чын күңелдән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Габдулгаез улы Шайхразиев исеменнән, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты исеменнән чын күңелдән Казакстан Республикасының Актүбә өлкәсенең Шатлык татар оешмасының 25 еллыгы уңаеннан чын күңелдән сәламлыйм һәм әлеге бәйрәм белән котлыйм. Халкыбыз дөньяның кайсы тарафында гына яшәсә дә һәрвакыт милләте өчен җан атып яши. Менә әлеге шатлык оешмасы да инде 25 ел дәвамында Актүбә өлкәсе өчен һәм гомумән Казакстан Республикасындагы яшәүче милләттәшләребез һәм андагы татар оешмалары арасында үрнәк булып, бик зур эшләр башкара. Милләтебезнең, халкыбызның гореф-гадәтләрен, телен, мәдәниятен, тарихын саклауда һәм үстерүдә һәм гомумән әлеге рухи мирасны, гасырлардан гасырларга килгән мирасыбызны яшь буынга җиткерүдә бик зур эшләр башкарасыз. Милли мәдәни чаралар, сабан туйлары, фәнни-гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр, иҗади коллективларның чаралары һәм бәйрәмнәре. Булар менә барысы да әлбәттә әлеге оешманың көндәлек тормышы, әлеге оешманың эшчәнлеге һәм ул бүгенге көндә Бөтен татар конгрессының тарафыннан да бик югары бәяләнә. Хөрмәтле милләттәшләребез, килгән кунаклар, мин бүгенге көндә аерым рәхмәтләремне әлеге оешманы башлап җибәрүчеләрнең берсе һәм озак еллар дәвамында әлеге оешманың әйдәп баручысы һәм җитәкчесе булган Равил Абдуловичка, инде аның эшен дәвам итеп, бүгенге көндә югары дәрәҗәләргә җитеп, бик матур эшчәнлек алып барган Эльвира Генаевнага аерым рәхмәтләребезне белдерәсем килә. Һәм инде әлбәттә әлеге оешманың әгъзаларына һәм һәрберегезгә, сез милләтебезнең йөзек кашлары һәм әлеге битараф булмаган кешеләр менә бергә бүген дә әлеге бәйрәмгә дәррәү кубып килгәннәр икән, бу инде әлбәттә әлеге оешманың да безнең Актүбә өлкәсендәге яшәүче милләттәшләребезнең, халкыбызның абруен күрсәтә. Мин сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, уңышлар телим. Бәйрәм белән. Казан һәрвакыт сезне истә тота, без сезне бик яратабыз, хөрмәт итәбез һәм алга таба да озак еллар буена милләтебезгә хезмәт итәргә язсын. Бәйрәмнәр белән.